Кулина вагана ники осоп дигеч мәгәй. Ярабби, шушы бәндәннең риза бул. Эшләр безнең тыныч илебез булышын, без үсәр өчен, үзен хәлал хәлак булган кешене. Ярабби, ал урын җымактай, гынахларын кешер, ярабби. Раббана атина фи дунья хасана ва фил ахирати хасана ва кина газабан нар. Дмитрий, пожалуйста, возможно, прямо на лекции ступени, пожалуйста. Пожалуйста, на лекции ступени.